Туганьяк тарихын өйрәнү музейында озын-озак бергә гомер итүче парларны хөрмәтләү матур традициягә әверелде. Алар арасында сапфир туйларын билгеләп үтүче Валентина һәм Григорий Мухановлар да бар. Өйләнешкән көннәрен бүгенгедәй хәтерлиләр, бергә озак гомер итүнең сирен дә белә алар. Булышырга бер-береңә, авыр минутларда ситуациялар килеп чыкса, бер нәрсә әйтергә кирәк. Киңәш бирергә. Гөлбану һәм Сергей Галяминскийларның бергә гомер итүләренә 40 ел. Без инде хәзер 40 жыл була яшәгәнгә. Без бер-беребезгә усупат итәбез. Безнең балалар 3 бала. Алар безне гел дуслаштырып торалар. Без матур иттереп торабыз инде. Чарада бәхетле һәм озак бергә гомер итүче 5 пар хөрмәтләнде. Бәйрәмгә чакырылган һәр гаилә үзенчәлекле тарихка ия. Араларында 50, 45, 40 һәм 35 ел бергә яшәүчеләр бар. Бүген алар бөтен район өчен үрнәк булып тора. Районның мактауга лаек гаиләләре китабына үзләренең имзаларын куйдылар. Сегодня, 15 мая 2024 года в городе Заинской Республики Татарстан ваш рубиновый юбилей зарегистрирован. Объявляю вас рубиновыми юбилярами. Гаилә бәйрәмнәре хөрмәтеннән Бердәм Россия партиясе җирле бүлекчәсенең башкарма секретаре Петр Тимоськов та тәбрикләде. Смотрю на вас и очень приятно, что вы в дружбе, мире, согласии уже идете по жизни рука об руку и ценя друг друга. Спасибо вам за это, что вы такие семьи у нас есть в Заинском районе. Мы на вас будем равняться и брать с вас пример. Юбиляр парларга һәркем тигез тормыш теләде. Күркәм чара парларның вальс әйләнүләре белән тәмамланды. Адилә Бурханова, Юлия Казамарова, Зей хәбәрләре.